Алдагы кытлау сәлемебез Иваново шәһәренә аша. 7 май көнне Югары Терешко авылында туып үскән милләттәшебез Хисметдинов Рафаэль Адхамович 55 яшьлек юбилеен каршы ала. Аны ихластан абысы Ибрагим, тормыш иптәше Надежда, апасы Румия, энесе Наил, тормыш иптәше Лилия гаиләләре белән котлыйлар. Туган якларыңнан еракта бүген кадерлебез каршылыйсың матур юбилееңне. Шуңа күрә бүген сине аеруча җылы котлау сүзләре белән урап аласыбыз килә. Якыныбыз безнең. Бүген сиңа тормыш үзе 2-5 куя. Бу синең лаеклы килеш алган саннар. Тормышың матур, күп максатларыңа ирешә алдың. Без синең белән туган авылыбызда горурланып яшибез. Һәм синең ешрак кунакка кайтуыңны көтеп калабыз. Кайчак шундый минутлар була, шатлыгыңны да, моңсу чагыңны да уртаклаша алырдай кеше аеруча кирәксенәсең. Ул сине дөрес аңлый, үзе кебек яхшы белә, аңа барысын да сөйли аласың. Һәм ул сине җылы сүзләре белән тынычландыра ала. Без синең турында сөйлибез, сөекле абыебыз. Һәм һәр вакытта да шундый эшкерсез, йомшак күңелле, ярдәмчел йөрәкле булып калуыңны телибез. Юлдаш булып гомер буе, бәхет, шатлык сине чорнасын. Язгы матур көндә, юбилеең көнендә ләззәтләнеп бүген елмай син. Елмаймаслыкмыни, горур эзләр, еллар аша киткән тезелеп. Гаиләң инҗе, эшең мәрмәр, кардәшләрең хөрмәт белән зурлый сине бүген сөенеп. Кадерлебез, 55 яшь ул әле күп түгел, 55 яшь шәшәп кенә. Яшә абыебыз дөньяларда нур сибеп, шәшрәп кенә. Бүгенге бәйрәм гомергә истәлек булып калсын. Шын йөрәктән котлавыбыз җыр булып сезгә барсын. Рафаэль Адхамович, бүген сезнең өчен яңгыраган барлык теләкләргә кушылып, шуны әйтәсе килә. Үткән гомер елларыгыз белән бер дә моңсуланмыйча саубуллашыгыз. Чөнки бүген сезнең матур юбилей һәм бу кыйммәтле хәзинәгезне алдагы елларда да югалтмагыз. Өегез бөтен кәсәдәй тулы, сәламәтлегегез кыелмадай нык, улларыгыз, йөрәгегез, рухи сыйфатларыгыз бүгенгедәй сау сәламәт булып калсыннар. Һәр бер көнегезне бәхет, шатлык йолдызлары гына балкытып торсын. Шундый игътибарлы булып, сезгә матур бәйрәм оештырган туган томашаларыгыз белән бер-берегезнең кадерен белеп, җырлап, көлеп яшәргә насыйп итсен. Kanatları dayana hava ağınlarına, kışları dayana havağa emin tuğanlarıma. Kışları dayana havağa emin can dostlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada barşaklarımda bin sizini unutmamın. Dünyada var şaflarımda bin sezini unutmamın. Kış kanatları kağına, yağmur bulutlarına. Yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada başaklarımda bin sezini unutmamın. Dünyada başaklarımda bin sezini unutmamın.
кышlarдай булсын бердәм күңелләребез дус туганнар белән улсын бәхетле көннәребез дус туганнар белән улсын бәхетле көннәребез дусларым туганнарым туганнарым дусларым дөньяда бар шакларымда мин сезне онытмамын дөньяда бар шакларымда мин сезне онытмамын Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, дөньяда бар шакларымда мин сезне онытмамын. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, дөньяда бар шакларымда мин сезне онытмамын. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, дөньяда бар шакларымда мин сезне онытмамын. Дөньяда бар шакларымда мин сезне онытмамын. Дусларым, туганнарым. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.